музыкаль эрудиция һәм әлбәттә төймәгә тиз басу кирәк. Инде безнең тапшыруыбызның бизәге дә, күрке дә ул алып баручы да түгел. Кунакларда. Кунаклар безнең менә дигән. Әйдәгез алар белән танышыйк. Зарина Хасаншина, Тимур Илин һәм аларның фан группасы. Фан группасы шулай ук аларга алкышлар бирерсез дип ышанып калабыз. Марина Карпова һәм Сәйдә Гарифуллина. Менә шундый матур командалар бүген бездә җәмәгать. Әйдәгез төймә тапшыруын башлыйк әле. Матур гына җырларны белик әле. Беренче тур сүзсез җыр дип атала. Әлеге турда экрандагы рәсемнәргә карап безнең командаларга җырны белергә кирәк булачак. Әйдәгез командалар, игътибар экранга һәм инде нинди җырларны без сезгә рәсемнәр артында яшердек микән? Белеп карыйбыз. Ого, шундый тиз. Мы просто подготовились. Ничек итеп? Yok, бос. Хәзер станокка карарга да өлгермәгәнем, алла Мария. Нәрсә карап? Мен просто реакция бар. Мен кама урындыкка басып баскан карыйм бит. Баштан утырырга кирәк бит урындыктан басыр өчен. Маринаның җавабы кабул ителде. Башка вариантлар, фикерләр юк. Инде без дөрес җавапны гына тыңлыйбыз. Безнең дә башка вариантларыбыз юк. Игътибар. Син мәли килдең мәли шу, син мәли килдең мәли. Раза гөлеш тармаклы аның берсез син мәли. Аның берсез. Һәм безнең белгән өлешебез. Сезнең өчен генә яшим шушы Татарстанда. Артистлар сизелеп тора. Инде хәзер мин карагыз дип әйтүгә экранга караган магыз яма. Әйдәгез. Унда кемгәдер акчасы җитми, кажется. Кемдер соранып йөри. Нәрсәдер сорый инде. Сез бик якын, Марин. Әйе, нәрсәдер сорый. Сорагач бит инде гадәттә Мәхәббәт су Бир. бер йотым бер су. йотым Су бир. мәхәббәт. Бир генә түгел, инде теге күп кешедән сораган. Бирегез. Су бирегез. Су бирегез. Яхшы. Әйдәгез инде, бер арыган бер кеше, арыгач инде. Арыгач аңа мәхәббәт су кирәк ште. Ул мәхәббәт кенә түгел, анда бит ниндидер рәсем мәхәббәт. Йөрәк, әйе. Йөрәк, су, сырый, уф йөрәгем. Да, уф йөрәгем, су бирегез, иркәм исемә төште. Уф йөрәгем, су бирегез, иркәм исемә. Шундый халыкчан тавыш белән җырлыйсыз сез кич. Зарина, сез ничек уйлыйсыз? Мин дә шулай дип уйлыйм. Уф йөрәгем, су бирегез. Бу бит инде. Мин хәзер пульттан тавышыгызны ачыйм әле хәзер. Әкрен җырлыйсыз әле ничек. Ярый, җавап кабул булды. Игътибар, әйдәгез дөрес җавап. Иркәм исемә төште. Уф йөрәгем, су бирегез, иркәм исемә төште. Афәрин. Исә бергә бер. Икегезнең дә концертлары ничек әзерләнәсез аңа? Ничек әзерләнәбез? Дөресен әйтергәме? Инде Билет сатып үлдем инде хәзер. Теге эштәлек ягыннан, наполнение ягыннан менә концертка ничек әзерлек, репертуармы, ниндидер җырлар язабыз, ротацияга бирәбез. Концерт өчен. Әйе. Башта шул концерт өчен син бирәсең бүтән җаныңны да, башка материал якларында дигәндәй, аннан соң инде
Кире шуны алырга да дип өметләнәсең әлбәттә. Күбрәк эмоциональ яктан. Ансы чынлап та шулай. Юк, концерттан соң тагын эшлисе булачак инде. Аңламыймча. Әлбәттә, барыбер Бу эшләргә концерт мәле ничектер томалар өчен име. Димәк, без сезгә уңышлы концертлар теләп калабыз. Берсеннән-берсе мотор, истәлекле, кирәк тагын сезне яңа дәрәҗәләргә күтәрә торган концертлар оештырып торыгыз. Ә инде дуслар, дәвам итәбез. Әйдәгез тагын бер биремгә игътибар итик әле. Крашен кызлары! Кран буйлары! Крашен Я считаю, что это какой-то подвох. Нишләп? Юк, бу җыр имесең бу? Жир. Жир Крашен бой. кызлары! Юк, Крашен кызлар икән аңладым инде. Мин өчесе булгачтым әйтәм, туктале, башка бирем түгел микәнбе дип уйлаган идем. Эш крашен кызы. Без Чынлап та шул җыр инде, әлбәттә. Крашен авыллары, эшкә батыр, төскә матыр, крашен кызлары! Искиткеч мотор җырлый. Сезнең җырыгыз түгел микән? Димәк. Җавап кабул ителде. Монда бит инде Крашенның иң асыл кызлары күрсәтелгән. Шулай бит. Ефремова, Карпова, Давыдова. Әлбәттә, Пенелопа Круз дип әйтмәкче идем. Точно. Димәк, исәп. Идек дөрес җавап тыңлыйк без бит әле һаман ишетмәдек. Ничек биргән? Афәрин. Менә концертка әзерлекнең рефлексы шул ул. Үзеңнең җырыңны кайчан гына ишетсәң дә, бу аны будильникта тора. Мин фанат просто. Карпованың фанаты мин шул бер единственный. Ул Карпованың фанаты, ул үзенең йөзендә Карпованы кебек ясаган. Ничә пластический операциядән соң. Инде җәмәгать әлеге турыбыз ахырына якынлашты. 2-гә 1 исәбе белән без киләсе 2нче турга күчәбез. Икенче тур Окей Гөлгенә дип атала. Без инде Крашеннар булган җирдә Окей Галина дип тә йөртәбез аны. Инде дуслар, ал нәрсәдән гыйбарәт дип сорасагыз, без монда җырның эштәлеген ишетәчәкбез, сөйләячәкләр. Һәм инде шул эштәлек буенча безнең командаларга җырны белергә кирәк булачак. Игътибар белән тыңларга, шуның өчен анары инде нинди җырга туры килгәнен белеп, төймәгә басып җавап бирергә кирәк булачак. Игътибар, тыңлыйбыз. Окей Гөлгенә. Бу җырны минем апам яшь чагында тыңлый. Аны ишеткәч, аңа гел монысы була иде шикелле. Тик җыры бик көчле мәхәббәт турында. Ник моңсуланган икән ул? Җырчысы бер төстәге агачка яшәргә куша. Тик җыр мәхәббәт турында икәнен төгәл беләм. Әллә нинди сейр мәгънәле, табарга булыш әле. Басып карыйсыңмы? Бу сез басырга тырышасызмы? Миләшкәем, Хәлең ничек? Барлы әллә зарлары. Нәрсәдер бармы, юкмы шунда? Гомумән менә андый агачларга багышлап, ләкин мәхәббәт турындагы җырлар бик күп алар. Имәннәр шаулый, яшь наратлар, балан, кайын ауган. Әйе. Шулар арасында ак кайын да бардыр. Бәлки шул ак кайындыр дип уйлыйбыздыр без. Әйдәгез тыңлап карыйк, дөрес микән, юк микән? Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Афәрин, бер бал сезгә. Икенче бирем нәрсә турында микән, нинди җыр турында микән? Тыңлыйк әле. Окей Гөлгенә. Бер җырны таба алмыйм, булышчы. Бер ира җырлый, башта бөтен җир акты, аннары нинди төсләрдә дип сорый. Салмак җыр шундый. Соңыннан хатын-кыз тавышы да кушыла. Сериалда ишеттем бугай мин ул җырны, тик исмен хәтерләмим шул. Ак чәчәкләр. Юк? Азактан Заринның тавышы. Баштан. Анда хәле беркем тыңлап бетер, мин аны күчерә. Баштан Казан егетләре. Кем? Гүнәмәндә егетләре, Казан егетләре баштан, аннары Зарин. Нәмәндә егетләр әле. Бар бит инде егетләр. Ак чәчәкләр. Казанныкы инде шунда, Ныкрат буенныкы бар. Да. Ак чәчәкләр, саф хисләр, һәм башкасы. Вилюсман. Вилюсман?
Да. Шулай ма? Мейлі Усманов авторы. Ул сезнең җырларыгыз турында күбрәк Мен бір беләсез. Усманова танымын. Сез Марина Карпованы. Да, и Зарина Хасаншина. Бармы бу списокта җырчылар? Саидовның фан. Димәк, дуслар, әйдәгез дөрес җавапны тыңлап карыйк. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Әйе, Зарина, бу үлмәс җыр. Да. Әйе, сез менә бу җырны да репертуарыгызга кертәсезме концертыгызда? Әлбәттә, Алайса барабыз. Ул гел җырланып торган җырларның берсе. Алайса барабыз. Исәп бергә бер, һәм безнең киләсе сорау, әйдәгез аны тыңлап карыйк әле. Ерден кызыма багышлыйсы идем бер җыр, тик таба алмыйм. Ул җырда ниндидер агачлар нәрсәдер кие. Тик ак кайын түгел. Алдан әйтеп куям, бу җырда менә яз исе килеп тора инде. Агачлар андый халәттә шул язда гына булалар бит. Җырчысы сөйгән ярына татлы сөю мизгилләре турында да әйтеп китә. Безнеке мизгел генә булмасын иде инде. Әйе. Эх, алма агачлары. Сайрый санду агачлары. Һәм сез бик якын. Сез бик якын. Беренчедән алма агачлар белән, икенчедән ул җырны шулай юк, әлеге җырчы җырлый. Әйе. Ну, әлегә әйтәм, ну ничектер алма агачлары акчалы ябынган, шул җыр. Нинди җыр ул? Белмим. Менә минем дә беләс килә. Алма агачлар акчалы нинди җырда ябынган бит. Агачлар. Кем җырлый? Без бит инде әйттек бит инде аның исемен, хәтта сез бер җырын да әйтмәкче булдыгыз. Раяз. Раяз җырлый. Шу. Раяз менә? Мен Раязның бір жырында Кем білмеймін. җырлый? Так. Бір жырында білмеймін. Ә менә бит алма агачларына ул җырлый. Ауланың жыры? Әйе, борын-борынгыннан ул җырлап килгән аны. Ну, Мен белмеймін. әйдәгез. Сен білесің бе? Булмады инде кызлар. Да, егетләр. булмады. Әйе. Дөрес җавапны әйдәгез, тыңлыйбыз. Бик гади. Сезнең сорау буенча бер җавап табылды. Сез Раяз Фасиховны белмәскә мөмкинсез, ләкин бу җырын бит инде белергә тиеш кешеләр. Һәм җәмәгать, сез беләм, махсус эшләдегез моны. Чөнки исәп бергә бер. Әлеге тур ахырында юк, булай була алмый, чөнки безнең тагын бер турыбыз бар, 3нче тур, әйдәгез 3нче турга күчәбез. 3нче тур арттан алга дип атала. Хәзер инде без мәшһүр җырларны әйләндереп, безнең командаларыбызга тыңлатачакбыз. Ә инде шул әйләндерелгән җырларны да танып, төймәгә басып, дөрес җавап бирә калсалар, без аларга 1 балл бирәчәкбез. Тыңлап карыйбыз. Беренче бирем, беренче җыр. Я ничек, әйе? Кем җырлаганын белмим. Монда мөһим түгел. Замана үтеп бара. Түгелме? Данир Сабиров җырлайды бу айлы җырны. Әйеме? Шул җыр түгел микән? Ул җыр түгел. Сені генә көттем, сені генә сагынам, сені генә сөясем килә. Бай. Шуңа охшаган әйме? Юк, Юрий Сәйдә, син басып калган әле. Хәзер мен әйтәм, булар өлгеррәк булып басып куйсалар. Димәк, әйдәгез дөрес җавапны ишетеп карыйк. Нәрсәне? Сине генә көттем, сине генә сагынам, сине генә сөясем килә. Сез бит менә бу җырны
концертыгызга шакыра торган анонс иттерип яздыра аласыз. Томошачыга сине генә көтәм, концертымда сине генә сагынам. Димәк, дуслар, исәп 1-0 әлеге турда икенче биремне тыңлап карыйбыз, әйдәгез. Әлегенә мин китайча Катюшаны җырлаганым. Шулайрагы я. Ә ничек кирәк ул кытайча, Катюша? Джондан ли хвакая белетхея, хишин пьяман джома дитинша, Катюша джан зайдзу зайдяйшен, гишин хауся мин медич кудгай. Катюша Джан? Да? Катюша Джан. Белмәгән идек. Шулайрак. Кытайча, үзбекчә алар ничектер бер-берсенә якын булган. Үзбекчә ул Заринага. Аның репертуарында бар. Үзбекчә бернәрсә җырлап киттегез, Зарин. Баш юбай дип Мажнун тол бер күн, чыккан эмеш бүләк буйга, чыккан эмеш бүләк буйга, үзен күреп булокта бер күн, кит алмайын күпти уйга, кит алмайын күпти уйга. Бездә кит алмыйбыз мондай җырларны тыңлый. Афәрин, менә бит. Хәзер Тимур инглиз телендә җыр башкара. Шаяртам. Юк, әйдәгез. Мин баянчы. Син боянчы менә? Менә бит. Сез бит шундый салмак, сузып җырлый торган җырларны яратасыз. Рустам Яхин. Әйдә консерватория. Әйе. Казан консерваториясе әйдә. Консерватория. Сөйлә. Менә Ничек интонация ничек үзгәртә? Телешимдә бер җыры тора. Оныттым. Шул мотор иттереп серле күзләр белән карап тордыгыз булмады. Әйдәгез. Да? Урман түгелме? Урман. Урманнарга керсәң, агач кисәң. Маринаның политикасы шундый ул теге. Кайсы җыр, нинди сүзне ишетә, шуңа җыр таба. Әйдәгез, дөрес җавапны ишетик инде шулай да. Күзләр шабыр төсле күзләр. Шулай ук консерватория бетергән кеше җырлый моны. Айрат Гани. Әйе. Димәк, дуслар, бер нәрсә дә булмады әлегә, бер ничек тә үзгәрмәде. Исәп, әйдәгез, дәвам итәбез, белеп карыйк. Фирдус Тимаев. Ага. Гомер үтә, нигә үтә? Тара-та-та, тара-та-та. Шул бугай дип беләм, но может ялгышам. Җавап кабул ителде. Һәм әйдәгез, дөрес җавап. Гомер үтә, нигә үтә? Сүтә. Әйе, дөрес. Алар җырлар. Дөрес. Исәп 1-1. Ә безнең әле алда биремнәребез бар. Һәм әйдәгез, аны тыңлап карыйк. Әйдә сөйлә. Сейда Мөхәммәтҗанова. Сәйдә Мөхәммәтҗанова. Әйе. Тимур, белә бугай. Су буйлап. Юк, су буйлап түгел ул. Якын сулар баранда. Су идләр күлләре. Иделәр күлләре. Симон әле уйный аласың? Ур бит ул. Юк. Юк, түгел. Димәк, җавап кабул ителде. Сез дә баш селкисез, аңламча шулай ук уйлыйсыз. Әйдәгез, дөрес җавапны тыңлап карыйк. Исәп 2-1.
Һәм безнең соңгы бирембез бар. Әйдәгез аны да тыңлап карыйк. Игътибар тыңлыйбыз. Бу по-любому Филис Кахиров дип уйлаган идем. Да. Филис Кахиров. Киякас югары, югары, югары. Югары? Дип уйлыйбыз. Саныймын йолдызларны. Юк, давам итегез, мин бит инде. Бу. Әйдәгез хәзер дөрес җавап тыңлыйбыз да, әгәр шул булса бетеребез бергә җырлыйбыз инде. Әйдәгез дөрес җавап игътибар. Инде нәтиҗә ул нәтиҗә генә бит ул бары тик саннар иң мөһиме тамашачының мәхәббәте һәм сезнең тавышыгызга тамашачы Иманым Камил гашыйк. Чөнки сезнең искиткеч матур тавышларыгыз бар. Инде исәпкә килгәндә 5-4 исәбе белән җиңделәр. Зарина Хасаншина һәм Тимур. Әзгенә җитмәде, бер дә куркыныч түгел. Инде хөрмәтле дуслар, без сезгә шулай ук уңышлар теләп киләсе очрашуларга кадәр дип сау булашып торабыз. Сау булыгыз, дуслар. Сау булыгыз.